Атабек Миразисов автобус йөртүче булып эшли. Бүген иртәнге 4-тә үк рейска чыгар алдыннан Үзбәкстан президенты өчен тавыш бирде. Сайлау участогы эш урынында ук оештырылган. Чтобы народ выбирал своего президента. Безгә эштә мондый мөмкинлек бирелгәнгә мин бик шат. Президентны сайлап, илебезнең киләчәген билгелибез. Икенче АТПда 150-гә якын Үзбәкстан кешесе эшли. Эшне башлар алдыннан барысы да үз тавышларын бирергә өлгерде. Всегда будет выбор. Сайлауда катнашырга кирәк. Бу безнең бурычыбыз икәнен барыбыз да аңлый. Сегодня наш участок работает с... Бүген безнең участок иртәнге 4-тән 6-га кадәр эшли. Сайлаучылар исемлегендә 145 кеше. Шуларның яртысы тавыш бирде инде. Половина из этого списка проголосовали. Бүген иртәнге сәгать 8-дә сайлау участоклары Ярчаллыда да ачылды. Автокалада 1000-нән артык Үзбәкстан гражданы яши. Я в России работаю. Мин сайлауларда һәр вакыт катнашам. Россиядә эшләгәнгә бу юлы туган илемдә түгел, биредә тавыш бирәм. Потому что мы свой выбор должен делать надо. Кемгә ышанабыз, шуның өчен тавышта бирәбез. Шуңа сайлауга иртән торып ук килдек. В соответствии с избирательным кодексом Алдан тавыш бирү сайлау кодексы нигезендә үткәрелә. Бүген 1-нче көн. Ул 20 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Сайлауда Үзбәкстан гражданы булган һәркем тавыш бирә алачак. Моның өчен республикабызның паспорты булу шарт. Туда да сайлау участогы ачылды. Биредә әлеге уку йортында белем алучы Үзбәкстаннан килгән студентлар тавыш бирә ала. Алар 100-дән артык кеше. Үзбәкстан гражданы булган бер хезмәткәр дә бар. Сайлау участогында бүген 106 студент һәм бер хезмәткәр тавыш бирде. Бүген аларга иртәнге сәгать 10-дан көндезге 1-гә кадәр махсус вакыт булып бирелгән. Икенче курс студенты Даниил Ташлыков әле беренче тапкыр гына сайлый. Я считаю, что Барлык шартлар да тудырылган. Сайлыйсың да тыныч күңел белән дәрескә барасың. Умиджон Рауфов инде 7 ел Казанда яши. Үзбәкстан президентын сайлауда Татарстанда беренче тапкыр катнаша. Очень хорошо и для студентов, и для нас, сотрудников. Студентлар өчен дә, хезмәткәрләр өчен дә бик уңайлы. Без бу юлы Үзбәкстанда тавыш бирә алмадык. Бу бурычыбызны Татарстанда башкардык. Татарстанда 20 меңнән артык Үзбәкстан гражданы гомер итә. Даими һәм вакытлыча яшәүчеләр студентлар да бар. 3 меңнән артык студент бездә белем ала. Алдан тавыш бирү күбрәк сайлаучыларны кулачлау һәм халыкка уңайлы булсын өчен оештырылган. Сайлау участоклары республика буенча 90, аларның 70-е Казанда, 20-се районнарда. Чулпан Касымова, Алмаз Ярдинов, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.